Архангель районының Күмәрле авылы Иньяр елгаһының иркә һәм кызыл холкын яхшы белә. Улар борын-борындан Иньяр һуын эсә, балыгын ашай. Үзгәрешләре күп булды. Менә шу Иньяр агышы туруга килеп чыкты. Шу уралып агайны шулай. Шу уралып туруга йырып килеп чыкты. Ны үзгәрде. Монда забыт булып калды. Шуннан тиге якта тоже бер уралып аккан жердә тоже туруга килеп чыкты. Zabıt bulup kaldı bitinde. Mında kırsınlık. Bir kırsınlıktan kayıp bilgende taş yata. Bana aptırıp karab diktiram. Mında taş ekan. Alıp götürüp karaga buldum. Götürüp karaham. Bu mamıttın dişi bulup çıktı. Apkayıp uyga alıp koydum. Yeğenim korkma, ben yeğenim özün tuttum. Ben tutkan yeğen 20 kiloya yakın buldu. Dur buldu. Ana hep Sağara tırgaz haller bitti. Şol nige tuttum indi. Qarmaq qo'yahan da şol balık deyinip kiskehen qo'yup erten qarab. Sezonda şol bir 2-3 taң yedeyin tol bir harıq bolabı. Борын замандарда бұл яқта бик зур кәүдәле кешеләр, алпамашалар яшәгән диләр. Мугайын улар да балыксы булгандыр. Урал буйының иң таза, саф һулы һәм шәп агымлы елгаларының береһе ул Иньяр. Ташкыны вакытында зур-зур тирәктәрне аудара, кырсын таштар өйә, ярҙар емерә. Яр астынан зур-зур һөйәктәр сыга. Һөйәктәргә, әлбиттә, күбрәк балыксылар тап була. Электен үйрейлер уланы, элек дур кешеләр булган икән дип һөйләнеләр бездәге сакта. Ошо дур үскән кайыннарның аларның тубыгынан гына булган икән, биленнән генә булган, шундай дур кешеләр булган дип һөйләнеләр. Бұл яктарда яшәгән табын ырыу башкортларының борынгынан калган кәсебе һунарсылык менән балыксылык. Картатайым һунарсы булган Atayım da şolay hunarsı, balıksı. Alар безнең хымак тотмаганнар балыкты. Тотканнар алар мурда халып, нәрәтә халып, ап кайтканда бер кеме балык. Алар сәйм һәле торган инде. Без бәләкәй сакта каршы төшүп ала торган иде, киентәләп ташындык балыкты. Балалар күп булган карга кирәк, аларда шатырга кирәк, киентәргә. Шуларда апарып, хатып, акса эшләгәннәр балыкты. Урыс авылларына апарып. Яртышар капсык балык, иртәле кисле. Балык ятканы тәмле була бит. Әле генә балык бик күп түгел инде хәзер әдәйде. Күмәрле авылы халкы балыктың кадерен белә. Балык күптәрне аслыктан коткарган, үз башын бетәйткән. Балыктың холкын төпсерләп өйрәнгән, белгән, төшенгән кешеләр байтак. Балык бик елгыр инде ул. Ул бүтән яклап хизгәрдә ул килә башлаган, каса башлай. Хизеп тора. Аны алтап тотыр өчен төрле саралар караган инде ул, хәйләләр. Шуң кына килеп, ултырып, ем хипкән булып шул ашатып, ияләштереп каптыраһың. Ите ажа балыгы яр башына карап тораһың, килеп капмай ул. Bir mərtə kilib uralıb getələr, şan ikisi mərtə uralıb getə qarab, şan üçüncüsünə saq kilib qaba. Şunday yeteri balıq indi ol, özünə görə. Şuka balığını aytəxin, ol neçə mərtə balıqlarga taxın yemləb, qavıb tır, paka yar başına kilib sıqmaysa, tuqtamay indi ol.
ашарсан балығын сол аның май айында май алағында аның нық ашайтан уақыты келіп сағайын шу кәнің есентегенде олтыр қалалар. Көмәрле авылында балыкты элекке ысулдар белән тоталар. Кармак, мурда, нәрәтә дигәнде улар әле лә үзләре яһай. Менә бу мурда дип атала инде. Мурданы ясар өчен бит тал сыбыгы кирәк. Желательно теге тал сыбыгын алыр өчен бит үргәндә талы кирәк. Менә булар конечно нигә зур бирәр инде. Тал сыбыгы кызгылт була үсәр инде. Теге ул хынып бармай эшләр өчен. Шуның өчен менә эшләр алдыннан бит менә кытлайтып менә бүкләр өчен юнарга кирәк. Ебетергә хынмаһын өчен. Иң тәүле менә шу телдән мурданың теле дип атала менә бездә. Ясай башларга кирәк. Менә шулай итеп үрәгез. Менә хәзер менә күрһәтәм. Менә карап торыгыз. Менә шулай итеп куяба дип бит. Менә юнылган әдер. Шулай итеп бүкләп менә хынмаһын өчен, менә шулай хынмай инде. Менә шулай итеп куябыз да яйлап менә хынна ала бит инде. Ладно инде. Шулай итеп менә куябыз менә. Тора, менә шулай итеп. Бәйләп, менә шулай сырады бәйләп бара. Потому что бәйләмәһәң әтү нитә. Туза нитә тарала. Билдәле һәү аша әйберҙәр ҙурыраҡ булып күренә. Шуғалыр да балыҡсылар араһында күргәнен бераз арттырып һөйләүселәр йышыраҡ осрай. Әммә Инйәр буйында ҙур-ҙур һөйәктәр ысынлап та элек-электән табыла. Ләкин улар иң әүәҫ балыҡсыларға ла ҙур балыҡ һөйәге булып күренмәй. Иң ауыры күпме тоттың? Бар, шүкәләр 8 килограммлыкка эләккәннәр булды. Йәйеннәр эләккән булды, йәйеннәр 10 килограммлык эләккәне булды инде. Нәҗит бабай, балык нисек каранта? Балык кызым ашарга куяһың, ул ашарга эзләп килеп, емне ашайым тиде, эшне монаудан килеп кирәлә китә эшкә. Шулай монда кергәч үттеген игән бушкала шунда утыра инде. Бүтән чыгып китәлмәй. Нәрсәгә һезнең мурдага иң күпме балык эләкте? Халкын ел булһа, бик эләкмәй. Ел булмаганда матур көннәр булһа инде. Анда күбрәк керә. 20 кило хәтта кергәне бар. Мына dur балықты тұтқаннан кешенде шағынты башына хепайық. Молодец, таптың деп дұрбедін олар. Оғарықлар ебергәнің дә бардың торауына сен? Оғарықларын жіберемін, нүтіне мына шыны бақ болға жіберемін. Әрілерін алып қалам да. Мен Күгәрсен районынан, Бикбулат ауылынан, Кесе Eyik буйынан Архангел районына Көмәрле авылына килен булып төштем. Бездә дә балыклар Eyik буйында күп. Туып үскән ердән төшкән ер кадерлерәк диләр. Инйәр балыгы татлырак. Балыкчы гаиләһенә килен булып төштем. Ул тотып алып кайткан балыкларны әрәм итмәскә тырышам инде. Балыкты бешерер алдыдан ярты сәгать элек тозлап куям инде, тәмле бешсен дип. Үзе зур ризык бит. Хатта итә кәрәкмәй. Һәү бер яктан бик рәхәт. Бөтен ошо башкорт авылы Инйәр буена утырганнар һәм үзен. Бик кадерле әйбәт тәмле һәү. Бер яктан куркынычрак, бала сагаларды һәү буена ибәрү куркыныч. Безнең бабай да балыкчы булды. Ömür boyuna, ergene vakıtı bu yürüyüp düşüp giderine hu boyuna. Şundan dur balıklar alıp kaytarına tege sabık bilen. Малайығызды һыудан ҡурҡытып, балыҡҡа ебәрмәй ҡамағанығыҙ булдымы? Аны барма тип, әлегә хәҙер әйтәбеҙ инде, барма йөрөмә балыҡҡа тип. Йәй көнө лә оҙағыраҡ йөрөй башлаһа, һыу буйына тау башына барып, һаҡлап, ҡарап, ҡайҙан кем күренә икән, ҡайтып киләләр микән тип барып киләм кис көнө. Ярдың астından heyeklerdə sığa
Төрле ағашлар да сыға яратынан күп. Мына күрше мөгөден тапты битинде бибин мамонттың. Дур 9 килолы инде ул. Мен тапкан теше 1 килодан артыграк. Мына бу мамонттың теше битинде. Әлек буган ул мамонттар күп буган. Тапкаста карап тордым битинде шул шан юып карадым. Ай мыйда бул мамонттың теше түгел микән дип. Шуннан һоң теше булып чыкты битинде. Булар үлән ашаган не инде. Тешләре hiç ne түгел, траваятны тиләр булар. Мына йөре белән тешләнә икән. Тирмәнгөк, Тирмән күп ашаган. Әллә күпме меңәрләгән елларда әйтәләр бит. Теш һиягы иксереп бармай буна. Калган һиякләре серенкерәй инде ул. Балыксылар еш кына төрле мажараларга осрай. Әмма улар шат, кәефле, сәламәт күңелле кешеләр. Бигрәк тә балык эләкһә. Иньяр балыксылары был елганың айрыуса яктылыгын, сафлыгын, байлыгын ярата. Менә бу инде минем үдемне ясаган нәрәтәм. Инде минем һәр вакыт шу нәрәтә менән кылалам инде. Ну, ашарга җитәрлек эләгеп тә тора. Кайсы вакытта менә теленә хыя алмай торган вакытлар тура килә. Менә безнең атайлар бетәһеләр бит инде башкортлар бит инде. Гомер буе шунда яшәгәннәр, шунда үскәннәр бит инде. Без дә шулай инде. Менә шуннан авылдан ташлап чыгып китә алмый бит. Китәһебез дә килмәй. Шул хәтта ямны як. Язгы кояш бодыргәс ул шул вакытта нык кошлар да хайрай менә. Хайкан да шакалта әле вакытта өлентереп тора инде. Менә урманга килһәң, хайкан шакалтап монда кем бар икән, кем юк икән, уже шул сәлем әйтеп тора инде. Ингәр бай балыкка, төрле балыклар бар. Истерләткәләргә килеп санда шул Асия тәртиләрендә монда. Алар элек күбрәгә күп инде, хәзер хирәгә дә күренмәйләр бик. Иньяр буендагы Күмәрле авылында халыктың язмышы, хыялдары, осталыгы елга менән бәйле. Заманалар алмашына. Барыбер да кешеләр борынгы кәсептәргә таянып, тагы бик күп дәверләр яшәр әле.